Гөлсинә Галимуллина. Кояшлы дала кызы. Сания урамнан еш-еш сулап йөгереп кайтып керде дә, "Сугыш беткән! Әти кайта!" дип бар көченә өйне яңгыратып кычкырып җибәрде. "Кем әйтте? Кемнән ишеттең?" "Кибет каршындагы радиодан әйттеләр." Рәхимә башына яулыгын гына япты да урамга чыкты. Кибет каршында җыйналган кешеләр арасына ул да барып басты. "Безнең кызыл армия җиңде. Без җиңүчеләр. Совет гаскәрләре фашистларны үз ояларында дөмектерде. Һәр милләт кешесе үз телендә, үз сүзен, эчендә җыйналган бар ярсуын, ачуын чыгарып калдырырга тырышып кычкыра. Ирләре яу кырында һәлак булган тол хатыннар ярсый-ярсый елыйлар. Аларны тынычландырырга ярамый. Еласын, күңелендәге авыр юшкынны күз яше белән юдырып чыгарсын." Рәхимә бер урында кузгала алмыйча басып торды. Сугышта ирләрен, лашындай улларын, сөйгән ярларын, әтиләрен, абый-апаларын мәңгелеккә югалткан меңләгән хатын-кызларның күз яше чылаткан җирдән атлап узарга көче җитмәде. Абый-апаларын мәңгелеккә югалткан меңләгән хатын-кызларның күз яше чылаткан җирдән атлап узарга көче җитмәде. Хәтта минем Хәлимем исән бит дип куанырга, телен тибрәтеп әйтергә дә уңайсызланды, эштән тынды. Күктән яңгыр урынына күз яшьләре коела. Рәхимә атлап китәргә теләде, булдыра алмады. Аягына гер асканнар диярсең. Тормышның иң авыр чырын кыргыз даласында бергә уздырган кешеләрнең хәсрәте аның җанын тетрәндерде. Дөнья гел сугышлардан, халыкның канын кыюдан гына тормас. Бу кешеләрнең дә күпчелеге репрессия корбаннары. Поездда килгәндә күпме кеше вафат булды. Аларның җәсәтләренең кайда күмелгәнлеге дә билгеле түгел. Үзләрен дөньяга тудырган әти-әниләренең, ирләренең, хатыннарының, балаларының үле гәүдәләрен станцияләрдә калдырганда кеше йөрәген ничек түзәргә тиеш? Рәхимә юлда үлгән баласының үле гәүдәсен итәге астына яшереп барганын исенә төшереп калтыранып куйды. "Балам!" диде дә баскан урынында сыгылып төште. Аны кемдер күтәреп торгызды. Саниянең кытыршыланган бармаклары әнисенең битен сыйпады. "Әни, өйгә кайтыйк, әтине каршы алыйк" дигән сүзе аңа сулы шөргәндәй тәэсир итте. "Син дә минем янымда идең мәллә, кызым?" дип сорады Рәхимә. "Әйе, янәшәңдә басып тордым ич, мине күрмәдең мәллә син?" Олы хәсрәтне эшкә йотканда маңгай күзе сукырая икән, балам. Әтиең тизрәк кайта гына күрсен. Саулык кими, йөрәк кенә түссен. Бу сүзен әйткәндә Сания әнисенең тавышын танымады. Әйтерсең лә чит кеше әйтте. Яшүсмер кыз әнисенең кул аркасын үбеп алды. "Йөрәк туктаса кеше үлә, ә син яшәргә тиеш. Туган авылыгызда яңа йорт төзисегез бар. Минем дә Татарстанны күрәсем килә. Әти кайткач барысы да башкача булачак." Саниянең шушы сүзләре Рәхимәне үз халәтенә кайтарды. Менә бит, ул нинди акыллы кыз тәрбияли. Быел мәктәпкә укырга керер, киләчәктә югары уку йортлары тәмамлар, дипломлы укытучы булыр, Алла боерса. Әти-әнисе холера чиреннән үлмәгән булсалар, Рәхимә дә мөгаллимә буласы иде. Ләкин аның ул хыялы җиргә төшеп ватылган чынаяк кебек шәлпәрәмә килде. Үзе ирешә алмаган хыялларында ул кызларын күрә. Мөхәррәмә белән Наҗиясе Урта Азиядә яшәүче укучыларга белем бирүче мөгаллимәләр булдылар. Саниясе апаларын да уздырыр әле, бигрәк башлы бала. 7 яшендә хәреф таный башлады. Саннарны кушарга, алырга да тиз өйрәнде. Саниягә мәктәптә белем үзләштерү җиңел биреләчәк. Укырга киеп барасы күлмәген тегеп куярга кирәк дип уйлап кына куйды. Әнисе белән җитәкләшеп баручы Сания: "Әти сугыштан кайтканчы мәктәпкә киеп барасы күлмәкне тегеп куярга кирәк" диде. "Бүген үк тегә башлыйм, балам" дип башыннан сыйпады. Аларның кайтуын өйдә Мөхәррәмә белән Наҗия өстәл әзерләп каршы алды. Ашарга утыргач сүз бер генә темага булды. Әтиләре сугыштан кайчан кайтыр? "Күңел сизенер, балалар, әтиегез безнең хуҗабыз" диде Рәхимә. Хәлимнең кайчан кайтып керүен белсәме, шәһәр башына чыгып каршы алыр иде. Сагынды, бик сагынды ул ирен.
Шын мәхәббәтнең нинди булганын аңа Аллаһ Хәлим аша күрсәтте. Яшь вакыттагысы хисләнеп йөрү генә булганлыгын аңлады. Әни, син кияүгә әтине бик нык яратып чыктыңмы дип сорады Наҗия. Рәхимә кызының бу сорауны сүз булсын дип кенә бирмәгәнен бик яхшы аңлый. Кызлары, егетләр күзе төшәрдәй яшькә җиткән бит. Зифа буйсыннары, шома битләре, сызылып киткән кара кашлары кайсы гына егетне әсир итмәс икән. Ул кызларына үзенең яшьлек мәхәббәте тарихын ничек булган шулай сөйләп бирде. Аллаһ сезгә иманлы, тәүфиклы кияүләр насыйп итсен, кызларым. Тик мондагы чит милләт кешеләре белән тормышыгызны бәйләргә вәгъдә бирә күрмәгез. Насыйбыгызны татар егетләре арасыннан табыгыз. Мәкәрәмә белән Наҗиянең озын керфекләре астыннан күзләре җемелдәп куйды. Рәхимә аларның сүзсез генә серле карашларын үзенчә кабул итеп, нәсихәтен дәвам итте. Мәкәрәмә белән Наҗиянең озын керфекләре астыннан күзләре җемелдәп куйды. Рәхимә аларның сүзсез генә серле карашларын үзенчә кабул итеп, нәсихәтен дәвам итте. Коръәннең 39-нчы сүрәсе 9-нчы аятын исегезгә төшерегез әле. Аллаһ пәйгамбәрләрне, галимнәрне, укытучыларны һәм аналарны айга тиңли. Ни өчен дип уйлыйсыз? Мәкәрәмә белән Наҗия бер-берсенә карашып алды. Сания шунда, ай бит ул караңгы төнне яктырта дигәч, апаларының да фикере ачылып китте. Берсен-берсе тулыландыра үз уйларын җиткерделәр. Пәйгамбәрләр аша безгә Аллаһтан яшәү үрнәге бирелгән Коръән китабы килеп иреште. Галимнәр аша дөньяга яңалык тарала. Мәктәпкә барганда бер хәреф танымаган бала мөгаллимнәр аша укырга, язарга өйрәнә. Ана карынында караңгылыкта яткан бала якты дөньяга чыга. Аллаһ Тәгалә белемле кешеләрне айга тиңли. Ай караңгы төнне яктырткан кебек, бу өч һөнәр иясе һәм бала тудыручы ана кешелек дөньясына яктылык юлы күрсәтүче. Бу сөйләшүдән дүртесе дә бик канәгать калды. Рәхимә бүгенге көчле тәэсирләрдән соң күзен йокы алмасын белә, ятып тормады. Нияте кич утырып Саниягә күлмәк тегү. Гәүдә үлчәменә кискән тукыманы типши башлауга кызы янына килеп утырды. Минем дә йокы килмәй, ятып тормыйм, диде бер катлы сабый. Бик яхшы кызым, ятмасаң, киертеп карап текмичә булмый, диде. Тегүчелек эше белән 14 яшеннән шөгыльләнеп үскәнлектән Рәхимәнең кулында кайчы да, энә дә уйнаклап тора. Саниягә күлмәген киертеп, бил өлешләрен тотып карады. Аннары ике җиңен утыртты. Кызның күзе шатлыгыннан инҗе кебек җемелди. Матур күлмәк булачагын күргәч, җипнең очын һәм изен яшереп тегәргә кереште. Сания әнисенең кулындагы энәгә төбәлеп карап утырды да тегүче буласы килгәнен әйтте. Бераз гына үз кисәргә дә, тегәргә дә өйрәтермен. Бу күлмәкне кигәч, нинди затлы кыз булдың, диде әнисе, чын-чынлап соклануын яшермичә. Саниянең эчке сөенече битенә ялкын булып бәреп чыкты. Ана өчен баласының бәхеттән алсуланган йөзен күрүдән дә олы куаныч юк. Рәхимә кечкенә сандыктан ак ефәк яулыгын алды һәм шуннан күлмәккә яка текте. Җиң очына да куйды. Күлмәкне тегеп эшен бетергәндә, ипләп кенә сызылып таң атты. Сания утырган килеш йокыга китте. Кызын күлмәкле итү куанычыннан Рәхимә ятып тормады. Казан астына ягып аш пешерергә куйды. Гәүдәсендә тел белән аңлатып булмый торган җиңеллек тойды. Бүген Хәлим кайтыр кебек. Иренең исемен әйтүдә сулышын киңәйтеп җибәрде. Кызлары йокыдан торышка Казанда аш пешкән, идәннәре юылган иде. Әниләренең бу кыланышы Мәкәрәмә белән Нәҗияне аптырашта калдырды. Бүген әтиегез кайтып керер кебек, диде Рәхимә. Ике кызы ике ягыннан әниләрен кочаклап алды. Шатлыктан җилкенгән булсаң әйбәт, тик өйдә җиткән кызларың булганда идән юуңа риза түгел. Безне ни өчен үстердең, идәндә юмагач, диештеләр. Рәхимә кызларын эшкә озатып җибәргәч, Сания янына барып ятты. Кызын җылы кочагына алуга изрәп йоклап китте. Тишендә Хәлим кайткан икән дип күрде. Имеш ул ишек шакый, тәрәзәгә чиртә. Рәхимә аны ишетми икән. Әни дим, тур әле, ишек шакыйлар, дип Саниянең дәшкәненә сискәнеп уянды. Әтиең кайтты, кызым, дип урыныннан сикереп торып, ишеген ачып җибәрде. Ишек алдында үзе ясаган эскәмиядә хәрби киемнән ире утыра. Ир белән хатын бер-берсенә карап торды.
Икесенең дә битеннән шатлыктан бәреп чыккан күз яше тәгәрәде. Рәхимә үзенә таба килгән иренең кочагына йылышты. Йыламыйк, бәгърем, без исән калдык. Ишекне ачмагач ничек курыкканымны белсәң иде. Барыгыз да исән саулармы, диде Хәлим. Әйе, тисе барыбыз да, Аллага шөкер, Сания безне күрче ничек үсте. Хәлим кызын күтәреп алды. Йөрәк парам минем, дип күкрәгенә кысты. Бу бәхет турында күпме хыялландым. Хәлим кызын күтәргән килеш өйгә керде, идәнгә барып утырды. Рәхимә өстәл хәстәрләргә кереште. Әйдәле утырыйк әле җаным, аш әле, туйганчы аш әле җаным, диде Рәхимә, зур тәлинкәгә умачлы аш салып ире алдына куйды. Ярар, синеңчә булсын, башта ашый алайса, дип Хәлим аштан авыз итте дә, кисәк тукталып калды. Иртүк казан асып аш пешергәнсең. Син кайтырсың дип йөрәгем сизде, җаным. Балалы өйдә сер булмас, ди. Ул арада Сания өстенә яңа күлмәген киеп, әтисе каршына чыгып басты. Бу матур кыз кем була, дип шаяртты әтисе. Мин Хәлим кызы Сәлимова Сания булам. Быел 1нче сыйныфка укырга барам, дип шатлатып җавап бирде. Безнең бу кызыбыздан да яхшы кеше чыгачак, диде Хәлим баланың аркасыннан сөеп. Сания әтисенә бу күлмәклек тукыманы үзе эшләп алганын, әнисенең кич утырып бүген шушы күлмәкне теккәнен сөйләп бирде. Кызын диккать белән тыңлагач, ни өчен ишекне тиз генә ачмаганыгызны аңладым хәзер, дип Хәлимнең күңеле булып көлеп җибәрде. Өстәл яныннан кузгалгач, Рәхимә иренең медальләр белән чуарланган кителе белән шинелен һәркем күрә торган урынга элеп куйды. Әтиле тормыш башланды. Сентябрь айында Санияны әтисе белән әнисе мәктәпкә укырга илттеләр. Бер класста төрле яшьтәге, төрле милләт балалары җыйналган. Татарлардан 2 кыз, укытучылары урыслар, немецлар, чеченнәр. Сания укуның 1нче көненнән укытучыларның авызыннан чыккан сүзне йотып барырга тырышты. Һәр дәресне көтеп алды, яратып укыды. Математикадан үзеннән берничә яшькә зуррак кызлар, малайлар да шишелешне аннан сорадылар. Әнә шулай Сания мәктәптә уку елының 1нче айларыннан яхшы укучылар рәтенә күтәрелде. Сугыштан соң тормыш авырайды. Җимерекләрне торгызырга керештеләр. Урта Азиядә күзгә күренеп ачлык башланды. Хәлим медальләрен кыргызларга сатып онга алыштырды. Бер артлы кызлары Тәнзилә белән уллары Җәүдәт тугач, төзелештә эшләп, сыер белән сарык сатып алды. Сания ярты көн мәктәптә укыса, калган вакытын болында сыер саклап үткәрә. Үлән җыеп бирә, күлгә алып барып су эчерә. Кичке өңгер төшә башлагач, болыннан сыерны алып кайтышырга әнисе килә. Көн сайын, әле ярый сыер алдык, кызым, ачтан үлгән кешеләр дә күп, ди. Ул бу сүзен шундый итеп әйтә, Санияның йөрәгенә шом керә. Аларның гаиләсенең бер кайчанда ачлыктан интеккәне булмады. Ул әнисеннән тегәргә дә, шигәргә дә өйрәнде. Апаларының кечерәйгән күлмәкләренең билен, итәген кыскартып, үз гәүдәсенә җайлаштырып тегеп кия. Сания 5нче сыйныфта укыганда Галимә апаларына утырмага бардылар. Халидә апасы эшли торган кибеттән әнисе күп итеп кәтүк җипләре сатып алды. Кич белән кыз туганнар бергәләшеп төрле үрнәкләр белән шелтәр бәйләргә керештеләр. Апаларының бәйләгәнен бик кызыксынып карап утырганын күреп, әнисе аның кулына ыргак тоттырды. Шул кичне шелтәр бәйләү ысулын үзләштерде һәм маугып китте. Сыер көткәндә дә вакытын шелтәр бәйләп үткәрә. Мәктәптә укучы олырак яшьтәге кызлар кияүгә чыгарга бирнәгә сатып алалар. Кайсы акча бирә, кайсылары ашау ризыгына алыштыра, берсе дә буш калдырмый. Әнисенең ачлыктан үлгән кешеләр турында сөйләгәнен тыңлагач, кулы эш белгән кеше ач булмый, диде. Безнең бер көндә өстәлебездә ризыксыз утырганыбыз юк. Класста кайбер кызларның күлмәк итәкләре сүтелгән, җиң очлары асылынган, терсәк турылары тузганына игътибар итәм дә уйлап куям. 19-20 яшьлек кызлар кулына энә тотып сүтелгән күлмәк итәген тегеп куя алырга тиештер бит. Минем күлмәкләремә кызыгып карыйлар, үзем тектем дигәнгә ышанмыйлар. Шелтәр саткан акчаларыма тукыма алып, чыгарылыш кичәсенә бик матур күлмәк тегеп, классташ кызларны шаккаттырасым килә әле. Якасына бик матур үрнәкле шелтәр бәйләп куям. Рәхимә кызының Зифа буйсынына сокланып карады. Аның ихлас күңелдән уй-фикерләре белән уртаклашканын, хыяллары турында сөйләгәнен эчке бер горурлык белән тыңлады.
Әле кайчан гына укырга керәм дип хыялланып йөргән яшь үсмер кызы быел мәктәпне тәмамлый. 10 ел вакыт, бер карасаң күз ачып йомган арада узган да киткән кебек. Ә чынлыкта шулаймы соң? Ул еллар Рәхимәнең күз алдыннан ак һәм кара полосалар булып сузылды. Юк, ялгышасың, Рәхимә, дип дәште күңел авазы. Сугыштан соңгы 10 елны тау үтеп бару белән чагыштырырга мөмкин. Кешеләрнең сыерларын урлый башлагач, бер атна эчендә кызыл балчыктан үзләре кирпеч сугып, йорт эшләделәр. Хәлим ишәк җигеп балчык ташыды. Рәхимә кызлары белән балчыкны җибетеп, измә ясап, калыпка салып киптерде. Сыерны төнгә шушы кирпеч йорт эченә бикләп куйдылар. Нинди генә авырлыклар белән очрашырга туры килмәде дип башын тотты. Балам, диде. Без монда жан асрау өчен генә яши торган мусафирлар. Аякларыбыз йөргәндә, күзләребез күргәндә, тәнебездә көч-куәт булган чакта кайтасы иде бит туган якка дип тирән итеп сулыш алды да туктап калды. Саниянең күзенә туп-туры карап, авыр булса да әйтим, сөргенгә сөрелгән кулак баласы дип сине Татарстанда югары уку йортына кабул итмәскә мөмкиннәр. Әтиең белән мине менә шул ягыда борчый. Синең мөгаллим буласың, институтта укыйсың килә. Тәнзилә сеңлең белән Җәүдәт энеңдә үсеп килә. Алар да бит сугыштан соң сөргендә туган балалар. Әнисеннән мондый сүз ишетүне Сания авыр кабул итте. Мәктәптә 10 ел буе тырышып белем үзләштерде. Бишледән башка билгене алырга тиеш дип тә уйлый алмады. Китапханәдә ул укымаган бер китапта калмады. Бите кызыша башлады, хәтта адымына кадәр акрынайды. Рәхимә дә уйларына батты. Үз хәлен үзе генә белә. Аның гомеренең 25 елы пыскып янган учакка охшаган. Ядерләп китә алмый, я сүнеп бетмей. Пыскып тик тора. Очсыз-кырыйсыз уйлар. Шушы еллар дәвамында башыннан нинди генә кайнар уйлар узмады. Күбесе үз эчендә дөрләп янды да ипләп кенә сүнде. Рәхимә ул уйларын үзе сүндерде. Иренең һәм балаларының күңелен төшерә торган сүзләрне әйтүдән сакланды. Тик менә бүген Саниягә әйтмичә кала алмый иде иш. Балих булган кыз бит ул, дөресен белергә тиеш. Институт ишеге төбеннән бурып җибәрелгәнче әнисеннән ишетсен. Саниянең күңеле төште. Бит уртасы кызарып пешкән алма кебек өзелеп төшәргә әзер. Тормышка зур адымнар белән атлап керергә җыенган кызын мондый халәттә күрү авыр иде анага. Кызына яңа сулыш өрә торган сүз әйтәсе килде. Кызым, әтиең тиздән хезмәт колонияләрендәге кешеләрне туган илләренә кайтарырга рөхсәт биреләчәк дип ишетеп кайтты, диде. Саниягә әнисенең бу сүзе дә тәэсир итмәде. Ничә елдан бирле көтәсез инде, юк бит рөхсәт дип сүзен кырт кисеп куйды. Өйгә кайтуларын Хәлим капка төбендә каршы алды. Кәйфе яхшы икәне йөзенә чыккан, тик нишләптер эчке халәтен яшерә. Гомер иткән иренең йөзендәге һәр хәрәкәтен укырга өйрәнгән Рәхимә аннан яхшы хәбәр көтте. Ачык капкадан башта сыерны кертеп җибәрделәр. Рәхимә иренең хәлен сорашты, аннары гадәттәгечә дөньяда ниләр бар дип белеште. Ишеттегезме әле? Сталин үлгән, диде Хәлим. Ил башына иманлы җитәкчеләр килсен, тормышны яхшы якка үзгәртә торган законнар чыгара торган. Бу теләкләрне Рәхимә белән Сания бер-бер артлы әйттеләр. Амин. Дөньялар үзгәрер, ил башына акыл белән идарә торган төпле белемле, көчле җитәкчеләр килергә тиеш. Ир белән хатын туган якларына агыла торган ак болытларга карады. Саниянең чыгарылыш кичәсенә куе зәңгәр төстәге тукымадан теккән күлмәге чыннан да күз явын алырлык иде. Үзе бәйләгән ак челтәр яка күлмәккә затлылык өсти. Бил уйымын билбау белән бәйләп куйгач, сылу гәүдәсен тагын да сылурак итә. Апалары да, әнисе дә аңа карап, "Субханалла" дип сокланып туймадылар. "Бәхетләрең дә үзең кебек матур булсын, балакаем" дип озатып калдылар. Рәхимә күңелендә ниндидер күтәренкелек барлыкка килде. Санияне белемсез калдырырга ярамый. Әтисе белән бергәләп уйлашырга кирәк. Ана күңелендәге уйлары белән баласына тоташты. Үзенә файда китерә торган гыйлем җыярга булсын дип, Аллаһтан сорап нәфил намазы укыды. Аннары күңел күтәренкелеге белән келәттән он алып керде, камыр басты. Ире белән кызлары кайтышка ит ризыгы пешерергә кереште.
Камыр басып эч-почмак ясады. Ишек алдына хуш исе таралды. Бакчада шундый тәмле ис килә дип Тәнзилә белән Җәүдәт йөгереп керде. Рәхимә мичтән эч-почмак алды. 2 яшүсмер куанышып өстәл янына утырды. Хәлим дә ит ризыгы исен сизгәндәй эштән иртәрәк кайтты. Иренең авызы колагына җиткән, ишектән керүгә хатынын кочаклап алды. Шу, нишләвең бу, диде Рәхимә кочагыннан чыгарга теләп. Без зарыгып көткән көн килде, дип кесәсеннән кәгазь чыгарды. Анда хезмәт колонияләрендә эшләүчеләрне акларга һәм үз илләренә кайтырга рөхсәт дигән карар басылган иде. Артык дулкынланудан Рәхимәнең тәненә кайнар дулкын бәргәндәй булды. Куанычыннан идәнгә утырды. Тәнзилә белән Җәүдәт берни аңламыйча әниләренә сыенды. Хәлим куанычыннан нишләргә белми. Рәхимә тыела алмыйча үксеп елап җибәрде. Шул чак кулларына кыш тоткандай сөенеп, Мөхәррәмә белән Наҗия дә кайтып керде. Алар әниләренең икесе ике ягына утырып иңеннән кычтылар. Наҗия: "Йыла, әни, күз яшың йөрәгеңә җыйналып калмасын", диде дә үзе дә яшенә манчылды. Мөхәррәмә яшен сөртә-сөртә тәрәзә янына килеп басты. "Сания дә кайтып килә, йөзе кояш кебек балкый", диде. "Бүген безнең көн", диде Хәлим. "Утырыйк, бу йортта озак яшисе калмады. Әкренләп юлга әзерләнә башларбыз", дигәч, барысы да җиңел сулап куйды. Кояштай балкып, Сания кайтты. Бу итле ризыкның исе бөтен урамга таралган. "Эх, мин әйтәм, бу ис безнең йорттан килсә иде дип теләгән идем", дип кулындагы урта белем турындагы таныклыгын әтисенә сузды. Әнисе дә ире янына килеп басты. Икесенең дә күзләре, йөзләре яктырганнан яктыра барды. Әтисе Саниянең кулыннан тотты. "Мондый таныклык белән теләсә кайсы институтка укырга керә аласың. Гел 5ле билгесенә укыгансың, рәхмәт кызым", диде. "Бездәге яңалык белән танышма, ишеттеңме?" дип сорады Наҗия. Саниянең җавабын көтмичә: "Без моннан китәбез", диде Җәүдәт энесе. Сания бер мәл барысының да йөзләренә карап чыкты һәм сөенечтән җемелдәшкән күз карашлары белән очрашты. "Безне акладылар, кызым. Гаепсез икәнебезне таныдылар", диде әтисе. Саниянең күзе яшь белән капланды һәм бите буйлап мөлдерәп агып та төште. Ул карашы белән әтисенә төбәлде. Хәлим кызының нәрсә әйтергә теләгәнен бик яхшы белгәнгә: "Итле ризык көндә пешми. Әйдәгез, башта тәмле итеп ашыйк, туклангач тәртип белән уйлашырбыз", диде. Сәлим Гәрәевләр гаиләсе ул кичне ярты төнгә кадәр киләчәк тормышларының планын кырды. Ишәк җигеп күрше авыл мәктәбенә барып балалар укыткан Наҗия ниһаять әти-әнисенә, туганнарына күңел йозагын ачты. Үзенең Сәмәркандта яшәүче хәрби очучы егет белән танышканын һәм аның үзенә кияүгә чыгарга тәкъдим ясаганын әйтте. Иң элек әтисенең күзенә карап, аның җавабын көтте. "Мөселман егетме? Исеме кем?" "Әмир. Аларның гаиләсе дә нәкъ безнең язмышны кичергән кешеләр. Урта Азиягә җибәрелгән булганнар. Әти-әнисе галимнәр, институтта укыталар", дигәч, әтисе ризалыгын бирде. "Никах күктә языла. Әгәр дә егетнең ышанычлы кеше икәненә инангансың икән, бу синең язмышың, кызым. Укымышлы кешеләр начар булмаслар. Сез авылга күченеп кайтып киткәнче никах укытып калырга тели Әмир. Сәмәрканд якын җир түгел, әти-әнисе белән киләләр. Кыз сорауда никах та бер көндә булса әйбәт булыр иде", дип үтенде. "Әгәр дә әти-әни сез риза булсагыз." "Хуш, кияү белән син теләгәнчә булсын. Әле иртәгә генә килмиләрдер ич", дип әтисе сораулы карашын Наҗиягә күчерде. Кызыннан киләсе атнаның җомгасында килергә җыеналар дигән җавап ишеткәч, Рәхимәгә карап әзерлек чаралары күрә башларга кирәклеген әйтте. Аннары әтисенең сораулы карашы Саниягә төбәлде. Кызының Ыш дәүләт университетына укырга керергә җыенганын әйткәч, әтисенең йөзе тагын да яктырып китте. Бик хуп. Анда имтиханнар бирергә кайчан барасы икәнен белдеңме?" Саниядән төгәл җаваплар ишеткәч, канәгать елмайды. Атна башыннан Кода ягын тиешле югарылыкта каршы алырга әзерлек эшләре башланды. Кызлар тәрәзәнең шелтәр пәрдәләрен, карават чаршауларын, өстәл искәтерләрен юып элделәр. Рәхимә аш-су, ризык әзерләү белән мәшгильде. Кияү егете белән әти-әнисе билгеләнгән көнне килделәр. Кияү буласы кеше күрер күзгә үк күрекле, ыспай, төз гәүдәле. Әти-әнисе дә күркәм кешеләр икәнен күргәч, һәрберсе эчтән генә куанды. Никахны Хәлим үзе укыды.
Никахтан соң кияү белән кәләшкә изге теләкләр теләнде. Алга таба тормышларын ничек корачаклары, кайда яшәячәкләре барысында уртага салып сөйләштеләр. Хәлимгә Сәмәрканд коданың сүзен ачык һәм төпле итеп сөйләшүе ошады. Кайда яшәячәкләр дигән сорауга шунда ук җавабын да бирде. Йортыбыз зур, улыбыз гаиләсе дә сыярлык. Наҗия киленнең белемен күтәрергә кирәк дигән җавабыннан Хәлим канәгатьлек белдереп ияген какты. Кода-кодагыйлар белән төне буе утырсалар да сүзләре бетәрлек түгел иде. Берсенең очы икенчесенә ялганып торды. Күпме генә кыстасалар да, кодалар 2 кичтән артык кунмады. Үзләре белән Наҗияне алып киттеләр. Сания Ош шәһәренә бер үзе барды. Университетны эзләп тапты, имтиханнарын тапшырды. Математика-физика факультетына укырга керде. Тулай торактан яшәргә бүлмә дә бирелгәч, кызның куанышы эшенә сыймады. Сөенечен әти-әнисе белән туганнарына җиткерү өчен тимер юл вокзалына йөгерде. Аннан Узгенга кайта торган грузотаксига утырды. Кулына китап алды, укырга тырышып карады. Тик баш мие башка төрле уйлар белән тулгангамы, эчтәлегенә кереп китә алмады. Күз алдына әти-әнисен, туганнарын китерде. Иң кадерле кешеләренең баулыга үзләренең туган якларына кайтып китәчәкләрен уйлап, ирексездән күзе дымланды. Моңарчы бер бөтен булып яшәгән гаиләсе җир шарының төрле ягына таралыша. Наҗия апасы Сәмәркандта, бер үзе Кыргызстанда кала, иреннәре «Я Аллам» дип пышылдады. Шул чак йөрәге читлегеннән чыгарга талпынган кыш сыман берничә тапкыр авырттырып чәнчеп алды. Түз йөрәгем, түз, башкача була алмый бит дип үз-үзенә дәште. Ничек кенә кыен булса да, бүгенге халәтен дөрес итеп кабул итте. Үзенең 5 елдан авылга дипломлы укытучы булып кайтачагын күз алдына китерде. Сания өйләренә төштән соң кайтып җитте. Ишек алдында әтисе балта белән такта кисәкләре чапкан җиреннән Санияны күреп туктап калды. Иң беренче соравы «Булдырдыңмы, кызым?» диде. Санияның канәгать йөзеннән үк җавабы аңлашылды. Санияның тавышын ишетеп, бакча ягыннан әнисе килеп чыкты. Хәлим кызы белән горурлануын сиздереп, «Кызыбыз булдырган, университетта безнең нәсел кебек башлы кешеләр укырга тиеш. Дөньяны үзгәртү, тормышны яңарту өчен белемле яшьләр кирәк. Укымаган надан кешеләр белән яңа җәмгыять төзеп булмый», диде ачу белән. «Яле, әтисе, ачуыңны тотып тор. Бер ай күрмәгән кызымны кочагыма алыймчы» дип күкрәгенә кысты. «Балам, ябыгып тартылып киткәнсең, алмамдыр үземнең». Әнисенең җылы кочагында Сания үзен сабый бала итеп хис итте. Ул аның йөрәк тибешен ишетте, аркасыннан сыйпаган кул җылысын тойды. Әни кочагы. Дөньяда моннан да татлы рәхәтлек юклыгын аңлаудан гына да баш миенә кайнар кан йөгерә. Мизгел эчендә әти-әнисе, Мөкәррәмә апасы, Тәнзилә сеңлесе, Җәүдәт энесенең баулыга кайтып китәчәкләрен һәм бер үзе Кыргызстанда калачагын уйлап, гәүдәсенә салкын су сипкәндәй дерелдәп куйды. Әнисе кызының йөзенә карады. «Агарып киттең, балам», диде Сания сәбәбен әйткәч. «Үзем дә 2 кызым белән аерылышуны уйлагач әллә нишләп куям. Мин дә шулай, әнием, сездән башка ничек яшәрмен, кемгә сыенырмын? Тома ятим булып калам». Ана кеше үзен тизрәк кулга алды. Кызын тынычландырырдай сүзләр эзләде. Өйгә керделәр. Сания өс киемнәрен алыштырды. Күчтәнә читеп алып кайткан көлшәне өстәлгә куйды. Әнисе кабалана-кабалана чуендагы ашын булгатты. Өйгә умаш ашының хуш исе таралды. Сания әнисенең үзен генә түгел, хәтта ул пешергән ашның исенә кадәр сагынганын җаны тәне белән тойды. Кызының ипине зур итеп кабып, ашны тәмләп ашавын күргәч, имтиханнар вакытында нәрсә ашап туклануын сорамый түзә алмады. «Ризык төрләндереп булмады, көн сайын ипи белән чәй һәм диге ярмасы пешереп ашадым» дигән җавабын ишеткәч, башын чайкап куйды да, «Аш булмагач ярый инде, кызым», диде. Тик ананың кызына әйтер сүзләре күп иде әле. Өйдә икесе генә булудан файдаланып, ипләп кенә сүз башлады. Һәр ана өчен үз баласыннан да матуры юк. Агач бишектә тирбәтеп үстергәнгә гәүдәләрегез төс. Син чыннан да бик гүзәлсең. Үзбәк егетләренең күзе синең кебек матурга төшә. Кызым, зинһар өчен дип сорыйм, үзбәк егетләренә кияүгә чыга күрмә. Ризалыгым юк.
Мөселманбыз диярләр, артыңнан ияреп йөрерләр, тик ышанма сүзләренә. Динебез ислам булса да, милләтебез, гореф-гадәтләребез үзгә. Бу сүземне васиятем итеп кабул ит, балам. Татар егете белән гаилә корырга насыйп булсын сиңа. Сания башын иде. Күңеле аша әлегә кадәр бер генә егеткә дә кулын тоттырганы юклыгын уйлады да, күзләрен әнисенә төбәде. Ярар әнием, алдан әйтеп куйганың өчен рәхмәт. Кияүгә чыгу турында бер дә уйлап караганым юк иде, диде. Кызының сүзенә каршы әнисе, кыз баланың кияүгә чыгуы табигый хәл. Наҗия апаң да егетләр белән йөрмәде кебек, кияүгә сорап килүче булды. Синең белән дә шулай булачак дип әйтеп бетерүгә, өйгә әтисе керде. Өстәл янына килеп утырды. Йөзе җитди, янына Санияне чакырды. Безгә кызым бу атнаның җомгасыннан калмыйча Баулыга кайтып китәргә кирәк. Соңгы срок шул көнгә билгеләнгән. Безне бу якларга ничек итеп вербовать итеп китергән булсалар, шул тәртиптә кайтаралар да. 24 сәгать эчендә Урта Азиядан чыгып китәргә тиешбез, диде. Саниянең күзеннән бөртек-бөртек яше тәгәри башлады. Кул учы белән тиз генә сөртеп алды да Галимә апалары турында сораша башлады. Укытучы улы Мәһдинең генә Кыргызстанда калачагын, башка балаларының кайтачагын әйткәч, Мәһди абый ни өчен кайтмый дип сорамый кала алмады. Аның соравына җавапны әтисе тирәнрәк итеп аңлатты. Дәүләт башында утыручы җитәкчеләр яшь буынны укытырга кирәклеген уйлый башлады. Сугыштан соң 1951 елда син укырга кергән Ыш дәүләт университеты ачылды. Мәһди абыең монда килеп урнашуга үзенең техникум белеме белән мәктәптә математика укыта башлады. Аның белемле татар икәнен күрде кыргыз җитәкчелеге. Фатир, җир бирәбез дип калырга үгетләгәннәр. Хатыны да бу якка ияләшкән. Бер балалары бар. Мәһди абыең, хәзергә калып торабыз. Баулыда көтеп торучым юк бит. Сез урнашыгыз әле, аннары кайтырбыз, диде. Менә шулай кызым, тормыш куласа дип белеп әйткәннәр. Ни булса да калган гомеребезне үз җиребездә үткәрергә насыйп булсын. Туган авылның һавасы да йөрәктәге яраларны дәвалар дип өметләнәм, диде күк йөзедәй чиста зәңгәр күзләре белән кызына карап. Сания әтисенең картайганын күрде. Битендәге тирән җирчыкларына, кечерәеп калган күзләренә, ак бәс төсенә кергән чәчләренә игътибар итте. Әтисе янәшәсенә әнисе килеп утырды. Әнисе дә кечерәеп калган, янып торган алсу битле, озын кара керфекләре арасыннан җимелдәп торган кара карлыгандай күзләре кая киткән? Өлгергән чия төсендәге иреннәре дә юкарып калган. Иңнәренә үреп салган калын чәч тылымнары кайда? Мамык җиганда да ул әнисенең чәч тылымындагы чулпылары чылтыраган тавышын тыңлап эшләйде. Кайда ул чулпылар? Нигә алар чылтырамый? Саниянең күңелендәге сораулары теленнән тамып төште. Чулпыларың кайда, әнием? Рәхимә кисәк кенә кулын күлмәк кесәсенә тыкты. Менә алар, кызым, дип Саниягә сузды. Ал, сиңа булсын, синең дә тылымнарың калын. Әнисе тагын нидер әйтмәкче булган иде, тукталып калды. Кызы ягымлы күз карашын әнисенә төбәде. Рәхимә яулыгын шудырып иңенә төшерде. Башы авыртканга күрә тылымнарын кискәнлеген әйтте. Сания әнисенең чулпыларын әле бер, әле икенче ягын әйләндереп карады. Үзен үзе белә башлаганнан бирле чылтыраганын тыңлап үскән чулпылар хәзер Сания кулына күчте. Бу буыннар алмашынумы, әллә кыз бала аңлап бетерә алмый торган башка сәбәпләре дә бармы? Әтисе кызы кулындагы чулпыларга карап-карап торды да, салмак кына атлап өйдән чыгып китте. Рәхимә ирен күз карашы белән озатып калды. Аның ишек алдындагы эскәмиягә барып утырганын, кесәсеннән кул яулыгын чыгарып, күз яшен сөртеп алганын күрде. Шушы минутта Хәлим дә, Рәхимә дә үзләренең бер-берсенә магнит кебек тартылып сөешкән, яшь, көчле, куәтле чырлары белән хушлашканнарын аңладылар. Бу тойгыны тел белән әйтеп бирүдән тыелдылар. Яшьлектәге кайнар хисләрнең еллар узган сайын сүрелә баруын, чулпы тавышына да ияләшүләрен һәм әлеге хисләрнең гомер иткән кешеңә карата кайгыртуга алышынганын ире дә хатыны да аңлады. Хәлим белән Рәхимә дә гомерләренең бер-берсен кайгыртып яши торган чорына керде. Бу кытылгысыз халәт, бу тормыш кагыйдәсе. Аларның яшьлек дәрте ташып торган гайрәтле чаклары сөргендә узды. Жан асрау өчен. Әйе, шулай, үзләренең һәм балаларының җанын саклау өчен.
Авылдан куылып, дөнья буйлап гизә-гизә яшәү өчен көрәштеләр. Ике сабыйларының җәсәде чит җирләрдә кала. Шушы минутта ир белән хатын берсе ишек алдында, икенчесе өйдә бер үк уйлар кичерде. Сания ипләп кенә үзе белән алып китәсе өс киемнәрен, кирәк-яракларын барларга кереште. Әйбере күп түгел икән бит. 3 күлмәк, алмашка кияргә эчке киемнәре һәм 2 баш яулыгы. Ул аларны пөхтәләп төреп, тукымадан тегелгән сумкасына салды. Әнисе кечкенә сандыгын ачты. Аннан тормыш китабын алып кызына сузды. Саниянең кулы берничә секунд асылынып торды. Әнием, бу синең тормышың, үткәнең, нишләп миңа бирәсең? Башка яза алмыйм, калганын син дәвам ит, диде. Жаны кебек кадерләп япкан ефәк шәлен дә Саниянең иңенә салды. Минем бүләгем, истәлегем булсын. Җавап урынына Саниянең күзеннән кайнар яше тәгәрәп төште. Синнән аерылу безгә дә җиңел түгел, балам. Йөрәгем генә түссен. Кыргызстан җирендә түгеләсе күз яшьләре бетмәгән икән әле. Хәлим очсыз гына бәягә йортларын, сыерын, нәрсәне акчага әйләндереп була барысын да сатып, бераз мая тупладык дип куанырга да өлгерми калды. 7 яшьлек уллары, нәселнең бердән-бер дәвамчысы, Җәүдәтне дә үлем сагалап торган булып чыкты. Хәлим белән Рәхимә чит туфракка 3нче балаларын җирләгәннән соң тавышсыз еладылар. Кайнар яшьләре күзләреннән түгел, йөрәкләре аша тамды. Алар китәсе көнне йортка яңа хуҗалар урнашып калды. Кыргызстанның Үзген шәһәре тимер юл вокзалы иңнәренә аллы-артлы тиенчекләр аскан төрле милләт халыклары белән шыгрым тулы. Шулар арасына Баулыга кайтучы 2 гаилә дә килеп өстәлде. Хәтер кычкыртып Бөгелмә станциясе аша узачак поезд килеп туктады. Пассажирлар этешә-төртешә вагон ишегенә ябырылды. Сания барысы белән дә кочаклашып аерылышты. Әтисе түзмәде. Кызым, еләшә алмасаң кайт, яме? Кызым, кайтырсың, дип кычкырды. Әтисенең җан авазы белән чыккан тавышы тимер юл вокзалы өстендә кайтаваз булып яңгырап таралды. Әнисе дә, Мөхәррәмә апасы да, Тәнзилә сеңлесе дә, Галимә апасы, аның балалары да күз яшьләре аша Саниягә артык бер сүз дә әйтә алмадылар. Поезд урыныннан кузгалды. Иң газиз кешеләрен алып киткән соңгы вагон күздән югалганчы, Сания бер урында тораташ кебек басып торды. Тирә ягына борылып карады, күзләре ят кешеләр белән очрашты. Халык ыгы-зыгысы арасында Кыргызстан тимер юл вокзалында бер үзе басып калганын аңлагач, башына килгән иң беренче уе: мин нишләп монда калдым соң? Ни өчен гаиләмнән аерылдым? Шушы сорауга җавабын белсә дә, ихтыярсыздан сулкылдап елап җибәрде. Яныннан узучы кешеләрнең груза такси дип кычкырган тавышларына башын күтәрде. Груза такси килеп туктаган. Сания халык төркеме арасында этенеп эшкә узды. Җайлы гына урында булды дип сөенергә дә өлгерә алмый калды. Каршында утырган үзбәк егете күзен Саниягә төбәде. Бу үткен караштан йөзен яшерү өчен яулык чите белән битен каплады. Тиенчеген култык астына куеп, кычаклап утырды. Карашын тәрәзәгә юнәлдерде. Ош шәһәренә 2 сәгать барырга кирәк. Күз чите белән генә үзбәкне күзәтеп алды. Йокыга киткәнлеген күргәч тынычлап куйды. Үзбәк егетенең өстендәге кыйммәтле костюмына һәм аягында чын күннән тегелгән туфлиенә игътибар итте. Үзе дә чибәр егет икән. Шул чак әнисенең үзбәк егетенә кияүгә чыга күрмә дип ялварган васыятын исенә төшереп, тизрәк карашын тәрәзәгә күчерде. Күз карашы үзе эшләп үскән мамык кырына барып тоташты. Ишәк җиккән арбаларга утырып баручы кешеләрне, мамык кырында билләрен бөккән халыкны күрде. Әнисе белән шушында план тутыру өчен иртә таңнан кичке шәфәк нуры төшкәнче эшләгән чакларын күз алдыннан уздырды. Аннары үткәнеңне түгел, киләчәгеңне уйла, Сания, дип үз-үзен кулга алды. 2 көннән Кыргызстанның Ыш дәүләт университетында укулар башланачак. Тулай торакта яңа дуслар табар. Аны бөтенләй яңа тормыш көтә. Үз уйларына бирелеп, карашын еракка, күкләр буйлап агылган ак болытларга төбәде. Кыз кулына кагылганнан сискәнеп китте. Каршындагы үзбәк егете исемен сорады. Сания җавап бирмәгәч, үзенең исеменең Исламбай икәнен әйтте.
Кая баруы белән кызыксынды. Кыз һаман да дәшмәде. Егет көлемсерәп куйды да башка сорау бирмәде. Ош шәһәренә килеп җиткәч, Исламбай кызның кулындагы тиенчеген күтәреп чыгарга булышырга теләде. Сания аның ярдәмен кабул итмәде. Егет барыбер янәшәсеннән китмәде. Баскычтан төшкәндә кулыннан тотты, йомшак кына. «Кая юл тотасыз, туташ?» дип сорады. «Миннән курыкмагыз, зинһар, сезгә кая барырга кирәк илтеп куябыз», диде егет. Исламбайны үзе кебек кыйммәтле костюм кигән яшь ир каршылады. «Алишер абыем» дип исәнләшкән арада, Сания халык арасына кереп күзләреннән югалды. Ул яшәячәк тулай торак, тимер юл вокзалыннан җәяүләп ярты сәгатьлек юл. Сания адымнарын акрынайта төште. Тулай торак вахтасында якты йөзле хатын каршы алды. Студентлар исемлегеннән Санияның исем-фамилиясен эзләп тапты да бүлмә ачкычын кулына тоттырды һәм мондагы тәртип белән таныштырды. Сания бүлмәгә керүгә вахтер хатын урын җир әйберләре алып кирип бирде. «Әйбәтләп урнаш, нәрсә кирәк сорарсың?» диде йомшак кына итеп. Аннары: «Син татар кызы, мин Сара апаң». Саниягә шушы сүздән дә җиңел булып китте. Әйтерсеңлә туганын очратты. Сара апасына да шундый ук җылылык белән җавап бирде. Үзенең гаиләсе турында сөйләде. «Кыз баланың язмышы кышлар кебек. Кая барып кунасын белмисең. Миңа сыенырсың, кызым булырсың» дип әйтеп бетерүгә, Сараны вахтыга чакырдылар. Күп тә үтмәде, бүлмә ишегеннән чемоданнар тотып ике кыз керде. Сара аларга да урнашырга ярдәм итте. Сания икесе белән дә танышырга кулын сузды. Берсе татар кызы Мөнирә, икенчесе урыс кызы Вера. Бүлмәдәге 12 караватка күз төшереп алгач, «Суларга һава җитәр микән?» диде Вера. Кызлар көлешеп алды. Аннары кирогаз өстенә чәйнек куеп, су кайнаттылар. Тамак ялгап алгач, гәүдәләрен йокы басты. Өчесе дә үз караватларында тирән йокыга талды. Сания иртән торганда 11 караватта да кызлар тәмле йокыда иде. Димәк, бүлмәгә төне буе студентлар урнашкан. Ул бер тавыш та ишетмичә йоклаган. Сания бит кулларын юды, чәй куйды. Университетка укырга барасын оныттылармы соң әллә бу кызлар? Нишләп берсе дә уянмый? Сәгать ярымнан дәрес башлана, студентлар йоклый дип уйлап кына куйды. 11 караваттан бер юлы башлар күтәрелде. Бүлмәдә ыгы-зыгы башланды. Кайсы юынды, кайсы Сания белән чәй эчәргә утырды. Кызлар җәһәт кенә киенеп тә куйдылар һәм берсе артыннан икенчесе бүлмәдән чыга да башлады. Букчаларын аркаларына яки кулларына тоткан студентлар университетка таба атлады. Сания күзе белән Мөнирәне эзләде. Ул да аны гына көткән кебек култыгыннан алды. «Дуслар булыйк, яме, икебез дә татарлар бит», диде. Йөзенә төшкән кояш нурын кул аркасы белән каплап. Янәшәсеннән тыныч кына атлап барган Саниягә карап алды да: «Сине кояш ашамыймы әллә?» дип сорады. Сания көлеп җибәрде. Үзенең дала кызы икәнен, шушы кояш нуры астында, мамык кырында дөньяга аваз салганын сөйләп биргәч, Мөнирә көлемсерәп куйды. Сания аның сүзсез калуын үзенчә кабул итеп, аларның гаиләсенең бу якларга ничек килеп урнашканын сорады. Мөнирә һич тә икеләнеп тормыйча, әти-әнисенең 3 ел элек Үзбәкстанга җиләк-җимешле җылы як булганы өчен күченеп килүләрен әйтте. «Авыл җирендә яшәү бик авыр», диде кыз. «Һәр гаиләгә колхоз басуыннан бәрәңге, чөгендер, кукуруз эшкәртергә бүлеп бирәләр. Җәй буе бар гаиләбез белән кырда эшлибез. Колхоздан туеп килдек монда», дигәч, Саниянең адымы салмакланды. Туган якларына бәхет эзләп кайтып киткән әти-әниләрендә шул язмыш көтәчәк бит дип кызганып куйды. Бәлки аларга да Үзбәкстанга гына күченергә кирәк булгандыр да бит. 30 ел элек Сәлимгәрәй нәселенә кулак тамгасы салып, авылдан куылган булсалар да, әти-әнисе күңелендә туган авылларына булган олы мәхәббәт хисен җимерә алмадылар. Сания үзен-үзе белә башлаганнан бирле аларның безнең баулы дип искә төшереп, хатирәләрен яңартып утырганнарын тыңлап үсте. Күңелендәге шушы уйларын һич авырсынмыйча Мөнирәгә сөйләде. Алар уртак телне тиз тапты. Шул көннән 2 татар кызының сөйләшергә уртак темалары булды. Студент тормышы башланды. Русчада, үзбәкчәдә әйбәт сөйләшкәнлектән Саниягә фәннәрне үзләштерү җиңел бирелде. Яхшы укыганлыктан төрле яшьтәге студентлар арасында тиз танылды.
Шомырт кара күз, өскә кайтарылган керфекләр, озын тылым, алсу ирен, тезелеп торган ап-пак тешләр. Саниядә әнә шул сыйфатларның барысы да бар. Өстәвенә тагын сылу гәүдәсе, шаян хылкы, яңгырауыклы тавышы, гомергә күңелгә кереп кала торган сөйкемле, матур күз карашы. Егетләр аның тирәсендә бөтерелеп йөриләр. Әмма ул аларның берсен дә өметләндерми. Әрсезләнә башласалар, юкка вакыт әрәм итеп йөрисең, минем ирем бар, диплом алуга Татарстанга кайтып китәм дип шундук үзеннән биздерә торган итеп әйтә. Кичләрен тулай торакта кызлар кич утыралар. Сания кызларны шелтәр бәйләргә, шигәргә өйрәтә. Кул эшләре туйдыргач, яшьләр җырлыйлар, бииләр, төрле мәзәк хәлләр сөйләп көлешәләр, кыскасы рәхәтләнәләр. Кайбер көннәрне алар янына Сара апалары да кереп утыра. Саниянең бәйләгән шелтәрләрен, шигүле кул эшләрен, өстендә үзе кул белән тегеп кигән күлмәкләрен күреп, сокланудан күзе яна. Балакай, кем бәхетенә тугансың икән син дип аркасыннан сөя. Кызларның берсеннән берсе матурлыгына карап, тирән итеп көрсенеп куя да, яшьлек, син нинди гүзәл, минем дә шушындый бәхетле чакларым булдымы соң? Әллә мин аны күрмичә ялгыш уздырып җибәрдемме, дип үз алдына сөйләнеп тә ала. Сараның сүзләре Саниянең колагы аша уза, ул аны ишетми кала алмый. Тик ишетмәгән кебек кыяфәт ясый. Сара күңеле булганчы утыра да, үз вакыты җиткәч вахтага чыгып китә. Кызлар да бер-бер артлы караватларына барып яталар. Яшьлек шул, күзгә тиз генә йокы төшми. Бер-берсенә кичә күргән төшләрен, кайберләре пышылдап кына егетеннән хат алганын яки берәр студентның үзенә күз салуын сөйли. Әнә шулай пыш-пыш килеп кызлар бер-берсен йоклаталар. Студентның төп эше уку елы дәвамында профессорларның, галимнәрнең лекцияләрен тыңлый, курс эшләре башкара, зачетлар бирә, имтиханнар тапшыра. Ул һәр вакыт киеренке халәттә яши. Менә шушы киеренкелек аркасында уку елы тәмамланганын да сизми калдылар кызлар. Мөнирә белән аерылмас дусларга әйләнделәр. Үзбәкләр арасында яшәп, аларның гырыф-гадәтләре белән таныша башладылар. Үзбәкләрдә тәрбия көчле. Ирләр генә эшли, хатыны өйдә балалар үстерә. Киемнәрен ишек алдында юалар да элеп куялар. 7-8 яшенә кадәр кыз балага да, малайга да ыштан кидермиләр, озын күлмәктән йөртәләр. Кызларын 16 яшендә кияүгә бирәләр. Кияүгә чыкканда кызның бирнәсен дә, киемнәрен дә халыкка күрсәтәләр. Кияү йортында киячәк өс киемен әти-әнисе әзерләп җибәрә. Чөнки ул анда күлмәк тегеп утырмый, башына кияргә калфак чигәләр. Ир баланы сөннәткә утырту зур бәйрәм итеп үткәрелә. Хатын-кыз рәттән гел, кыз балагына тапса, 6-нчысына малай исеме куялар. Зиратларда каберлек өстенә таш сыннар кую рөхсәт ителми. Кечкенә генә багана куела. Мәйет күмеләсе көнне хәерчеләр зират янына барып утыра. Аларга 7 лепешка, җимеш яки ипи тараталар. Каберлекләрдә баганага кем үлгәне язылмаган. Үзбәкләрдә, кыргызларда аракы эчмиләр. Мөнирә аның сөйләгәнен тыңлагач, Урта Азия халкы тормышын әйбәт беләсең син диде. 5 яшемә кадәр Үзбәкстанда яшәдем. Сугыш башлангач, Кыргызстанга күчендек. Үзбәкстан белән Кыргызстан мамык иле. Кояшлы яклар бит, бакчалык алга киткән, җиләк җимеш күп үстерәләр. Ит белән бәрәңгене бәйрәмдә генә ашадык. Кыргызстанда балчык кызыл булганга бәрәңге үсеп китә алмый. Кырларга ашлама кертеп кенә үстерәләр, шуңа күрә бәясе кыйммәт йөри. Катыкны кыргыз кызлары сатып йөри. Шумар кисеп, шуны катыкка булгатып ашаган чакларым күз алдыма килде. Кибетләрдә балык юк. Итне юка гына телем итеп саталар. Мин 9-нчы класста укыганда йортларга электр утлары сузылды. Ашарга керосинкада пешердек. Кибеткә керосин кайткан көнне 1 чакрым чират сузыла. Бала чагымда керосин белән ипи чиратында күп тордым. Жан башына 200 грамм ипи бирелде.
Азык-төлекне дә җан башына бирелгән маркалар белән алдык. Апам Халидә кибеттә сатучы булып эшләде. Мин аңа булышырга бара идем. Кешеләр танымасын өчен битемә пәрәнҗә ябып йөрдем. Үземә бирелгән маркага керосин лампасына куяр өчен фитиль, сабын ала идем дә, шуларны качырып кына сата идем. Һәр гаиләгә санап кына бирелде. Жан асрар өчен нинди генә хезмәтләр башкармадык. Мамык кырында мамык җыйганнарны аерым сөйләрмен. Мөнирә башын аска иеп, Санияне бүлдермичә тыңлады. Аннары күңелендә туган уй фикерен үзенчә җиткерде. Читтән карап торганда бик затлы күренәсең. Университеттагы иң яхшы укучы студент син. Һәр милләт студенты белән үз телләрендә аралашасың. Ничек өйрәндең ул телләрне? Аннары безнең әни әйтә, шелтәрне бай кызлары гына бәйли, ул байлар шөгыле ди. Сания күзен тутырып дустына карап елмайды. Мөнирәдән мондый бер катлы эчкерсез җавап ишетермен дип башына да китерә алмас иде. Шушы сорауга җавап бирү өчен Кыргызстанда калган дусларының һәрберсен күз алдына китерде. Кыргызстанда төрле милләт халыклары яши. Мәктәптә бер сыйныфта укыган һәм аралашкан дус кызларымны санап күрсәтәм. Рәйсә Чечен, Нина украинка, Галина урыс, Джульетта итальянка, Сусанна әрмән, Ефек кыргыз. Һәр берсе белән аралаша иң кирәкле сүзләре хәтердә калды. Аларның телен өйрәнергә тормыш мәҗбүр итте дустым дигәндә, Саниянең соңгы җөмләсе тамак төбеннән калтырап чыкты. Мөнирәгә исемнәрен атаган кызлар белән башка бер кайчанда очраша алмаячак. Барысы да үз илләренә кайтып китте. Бер Сания генә нишләптер кояшлы далада калды. Бу минутта аның бите буйлап тызлы күз яше акты. Күңелен юатыр өчен әти-әнисеннән һич юга хат килсен иде. Ярты елга 4 хатлары килде. Йорт сатып алганнар, сыер алырга җыенабыз дип язганнар иде. Сания бүген үк гаиләсенә хат язачак. Беренче курсны 5ле билгеләренә генә тәмамлавын әйтеп, әти-әниләренә куанычлы хәбәр җибәрер. Мөнирә исемле дус кызы барлыгында барысында тәфсилләп язар. Саниянең хәзерге вакытта янәшәсендә бердән-бер дусты Мөнирә. Университеттан бирелгән стипендия акчасын икесе дә тиенләп санап тоталар. Сания ай сайын 1-2 кәтүк сатып ала, матур-матур шелтәрләр бәйләп сата. Ул монда бер ялгызы, акча сорар кешесе юк. Үз көнен үзе күрергә тиешлеген бик яхшы аңлый. Сания үз уйларына шул кадәр тирән чумды, хәтта тулай торакка кайтып җиткәннәрен дә сизмәде. Мөнирә аның ниләр уйлавы белән кызыксынды. Сания да аңа шул ук сорауны бирде. Имтиханнарны тапшырдык, әйдә каникулда эшкә урнашыйк диде Мөнирә. Кайда эшлик? Мин бик риза. Мөнирә байлар йортында хезмәтче булырга тәкъдим итте. Сания ризасызлык белдереп башын какты. Кырда мамык җыярга риза, тик кеше йортында эшләргә теләмим. Саниядән Мөнирә нидер яшерә кебек. Бай йортында яшәүче егеткә күзе төшмәгәнме? Әгәр дә ул дөрес уйласа, ни өчен сөйгәнеңнең күңелен хезмәтче булып яуларга тырышырга кирәк ди. Шулай да Саниянең кызыксынуы үзен җиңде. Ул шул йортка барып карарга ризалык бирде. Син чын дус, әйдәле барыйк әле яме дип Мөнирә Санияны култыгыннан тотып өске урамга алып китте. Бөек кыймалар белән әйләндереп алынган йорт каршында туктады. Янәшәсендә кибетләр тезелеп киткән. Мөнирә хуҗасын күрергә дип эчкә узды. Сания тукымалар рәтендә басып калды. Берсеннән берсе матур күлмәкләр күргәч, аның башы әйләнеп китте. Әле берсен, әле икенчесен тотып карый башлады. Үзен шул күлмәкләрне кигән итеп күз алдына китереп, хыял диңгезендә йөзгәндә, янына бер егет килеп басты да кулыннан тотып алды. Мин сине гел эзләдем, таба алмадым. Ә син минем каршымда басып торасың. Абыем, күрәсеңме? Бу мин эзләгән кыз дип Мөнирә белән сөйләшеп торган абыйсына дәште. Тапкач кулыңнан ычкындырма, кыш кебек очар да китәр узган елгы кебек.
Алишерның җавабы Мөнирәне бөтенләй гаҗәпкә калдырды. Ул күзләрен мөлдерәтеп, әле берсенә, әле икенчесенә карап тора башлады. Исламбай кыюланып китеп, Санияне ике кулыннан тотып алды. Әти-әнисе белән таныштырырга теләвен әйтте. Алар янына абыйсы килеп басты. «Әссәләму галәйкүм, туташ, әйдәгез үзбәк чәйеннән авыз итегез», диде. Мөнирә күз карашы белән Саниягә ризалаш инде дигән ым какты. Дусты хакына ризалашты. Тик Алишер күрсәткән эчке якка узмады. Кибетнең алгы өлешендәге чәй өстәленең буш урынына барып утырды. Үзе янәшәсенә Мөнирәне чакырды. Исламбай абыйсына карап үз телләрендә әйтте. «Шушында утырыйк, бик тыйнак кызлар, эшкә керүдән куркып калачаклар» дигән сүзен Сания тиз генә Мөнирәгә тәрҗемә итте. Алишер белән Исламбай чәчәкле кәсәләргә чәй ясадылар, баллы ризыклар куйдылар. «Уңайсызланмагыз, йортыбызның нуры сез, рәхим итегез», диде Исламбай. Саниягә мәхәббәт тулы күзләре белән карап, рөхсәт сорап, янәшәсенә килеп утырды. «Эзләдем сине, сагындым, тагын күрәсем килде. Син бик гүзәлсең, минем хатыным булсаң иде, йортыбызның нуры булырсың». Сания аңа «Егетем бар, тиздән кияүгә чыгам» дип үзбәкчә җавап бирде. Аның бу сүзе Исламбайның кояш кебек балкыган йөзенә кара шәүлә төшкәндәй тәэсир итте. Әмма егет аның сүзенә артык игътибар бирмәгән кебек дәвам итте. Саниягә беренче күрүдән гашык булуын, тешләренә кереп саташуын, аны бик каты яратуын кат-кат кабатлады. «Син минем тормышым, балаларыбызның әнисе булырга тиеш». Исламбайның артык хисләнеп сөйләвеннән курка башлаган Сания сый-хөрмәтләре өчен олы рәхмәтләрен җиткереп урыныннан кузгалды. Мөнирә дә торды. Саубуллашып китеп бардылар. Кибет рәтләре арасыннан урам ягына чыгуга, аларның каршына Исламбай белән Алишер икесе ике машинаның ишеген ачты. Мөнирә ялындырмыйча гына булачак хуҗасы янына кереп утырды. Исламбай Саниянең каршына килеп басты. «Аллаһ хакы өчен сорыйм, утыр яныма» дип кулын күкрәгенә куйды. Аллаһ ризалыгы өчен кулын күкрәгенә куеп сораган егеткә каршы килергә көче җитмәде. Алгы рәткә янәшәсенә кереп утырды. Башта Алишер машинасы кузгалды, аннары Исламбай. Сания күз чите белән генә аның йөрәген яуларга теләгән егетне күзәтте. Поездда очрашканда ук аның шома битенә, йөзендә якты нур уйнавына, тез буйсынына, дөресрәге матурлыгына сокланып калса да, үз уйларыннан үзе курыкты. Күңелендә үсеп чыгарга теләгән мәхәббәт гыленә су сипмәде, киресенчә аны онытырга тырышты. Әнисенең васыятен исенә төшереп, бүтән күрешмәсәк кенә ярар иде дип теләде. Тик язмыш аларны көтмәгәндә очраштырды. Шибәр һәм бай егетнең машинасында, янәшәсендә утырып бара. «Кияүгә чык миңа, балаларымның әнисе бул, яратам сине» дип кабатлый. Исламбай да Саниягә бик ошый. Бу сөйкемле егетне яратмаска мөмкин түгел дип дәшә күңел авазы. Тик әнисенең васыяте генә ике арадагы мәхәббәтләренә биек киртә булып тора. Сания өчен ана сүзе биек, күңеленә алтын җеп белән чигелгән. Ана васыятен Исламбайга әйтсә, ул аны аңлармы? Вакыты җиткәч әйтер, тик бүген түгел. Саниядән кайда яшәүе турында сорамады. Машинасын аларның тулай тораклары каршында туктатты. Кызның сораулы карашына җавап итеп, алардан алда туктаган Алишер машинасын күрсәтте. Аңлашылды, димәк Мөнирә белән абыең уртак тел тапкан. Әйе, Мөнирә безгә эш сорап килде. Абый аны ышатып калды. Безгә балаларыбызны тәрбияләү өчен белемле хатыннар кирәк. Абыем аңа өйләнергә дә мөмкин. Беренче хатыны үзбәк, диде Исламбай. Сания бай үзбәкләрнең берничә хатын тотуларын ишетеп белгәнгә күрә артык гаҗәпләнмәде. Алишерның ничә баласы булуы белән генә кызыксынды. Үзбәк хатыныннан 3 улы барлыгын әйтте. Саниянең дә Исламбайның хисләре белән шаярып аласы килде. «Синең ничә хатының бар?» Исламбай бу сорауны көткән кебек, «Беренче һәм соңгы хатыным син генә буласың. Синдәй гүзәлләр башка юк, табылмас та» дип җавап бирде.
Группадаш егетләре дә Саниягә матурлык буенча комплиментлар әйтсәләр дә, ул аларның сүзләрен колак яфрагы артыннан гына уздырып җибәрә иде. Ә менә Ислам байның сүзенә ышанасы килә. Ул җөмләсен матур сүзләр белән бизәп әйтә белә. Синдәй гүзәлләр бүтән юк, табылмас та ди бит. Егеткә карата күңеле йомшаруын, алай гына да түгел, Ислам байга гашыйк була баруын аңлап, машина ишегенең тоткасына үрелде. Сания, гүзәлкәй, иртәгә тагын килермен, чыгарсың яме? Сине җәннәт бакчасына алып барам диде. Үзе алдан чыгып машинасының ишеген ачты. Бер-берсенең кулларын тотышып саубуллаштылар. Аны вахтада Сара каршы алды. Тәрәзә аша күреп торган ахрысы. Саниянең кояш кебек балкыган йөзен күргәч, ипләп кенә: "Синдәй шибәрләрне үзбәк байлары тиз күреп ала. Башта ук уйлап куйган идем, бер үзбәккә матур хатын булачак", дип диде. Сания бер сүзсез бүлмәсенә кереп китте. Аны бүлмәдәшләре дә серле карашлары белән каршылады. Димәк, алар да тәрәзәдән карап торганнар. Вера түзә алмады. "Сез Мунира белән икегез дә очень крутой үзбәкләрне караткансыз. Машиналы. Миңа да булмасмы икән шундый бай егет. Бүген үк кияүгә чыгам. Университетта укып, вакытымны да уздырып йөрмәс идем. Ел сайын бер үзбәк улы тудырып кына ятар идем", дип, үз сүзеннән үзе кычкырып килеп җибәрде. Саниянең һич кенә дә Вера белән бу сөйләшүне дәвам итәсе килмәде. Күңелендә Ислам бай чәчеп калдырган чәчәкләргә су сибәсе, шулар арасында хыялланып йөрисе килде. Өс киемен алыштырды да караватына барып ауды. Җанында кабынган мәхәббәт учагының ялкыныннан бит алмалары кызышты. Киң болыннарда уйнаклап йөрисе, җырлыйсы, биисе килде. Йөгәннән ычкынган хисләрен тәртипкә салу өчен әнисе калдырган тормыш китабын алды. Чиста, саф мәхәббәт белән тулышкан яшь җаннан ак биткә чәчәк белән бизәлгән сүзләр тезелде. Ислам бай, Ислам бай, Ислам бай. Дәфтәрнең бер бите шушы исем белән тулды. Икенче ягына яратам, яратам, яратам дип тутырды. Өченче биткә чыккач тукталып калды. Каләме аның ихтиярыннан башка: "Әнием кадерлем, ни өчен миңа үзбәккә кияүгә чыкма" дип васыят калдырдың. Мәхәббәт белән тулышкан йөрәккә синең васыятеңә буйсыну бик авыр бит, дигән сүзләр язылды. Бу ике җөмлә аның күңеленең иң тирән төпкелләре аша ургылып тамды. Ислам байга булган хисләрен эчендә бикләп тоту кыяга күтәрелү белән бер иде. Сания шундый уйлар ташкыны белән көрәшеп, йокылы уяулы төн уздырды. Ислам байны күрер өчен ул тизрәк таң атуын теләде. Төшендә Ислам байны күреп торып утырды. Икесе дә ак атка атланып, дала буйлап куышып уйнадылар. Кинәт каяндыр өченче атлы килеп чыкты. Ул Сания атланган атның тезгененнән эләктереп алды да үзе белән алып китте. Ислам бай даланы яңгыратып: "Кояшлы дала кызы минеке, калдыр аны", дип кычкырды. Аның тормышында өченче кеше кем булыр? Әнисе юраган татар егетеме? Саниягә хәзер Ислам байдан башка берәү дә кирәкми. Күңелен шушы нотада тотып, рәхәтенә кинәнеп, озаклап юынды, тукланып алды. Аннары озын тылымнарын үреп, очына әнисенең чулпыларын ләктерде. Үзе теккән зәңгәр күлмәген киде, иңенә әнисе калдырган ак шәлне салып, тәрәзә янына килде. Машинасы янында аңа кулын изәп, Ислам бай басып тора. "Ого, үзбәк байының икенчесе дә килгән", дип бүлмәдәшләренең берничәсе тәрәзәгә капланды. Сания күзе белән Мөнирәне эзләде, тик ул бүлмәдә юк иде. Ислам бай сөйгәнен мәхәббәт тулы карашы белән каршы алды, кулыннан тотып машинага утырырга ярдәм итте. Сания бүген егете янында үзен иркен тотты. Күңелендә үзенә карата бер нинди начар нияте юклыгын күреп тора ләбаса. Әти-әнисе Ош шәһәрендә танылган сәүдәгәрләр. Ислам байның машинасына утырып киткәнне тулай торак кызлары да, Сара апасы да күреп калды дип, үз-үзен тынычландырды.
Кая барабыз әле без? Дип сорады Сания, мөлаем итеп елмаеп. Жәннәт бакчасына, гүзәлкәй. Исламбай машинадан төшкәч, кызга күзен йомарга кушты. Кулыннан тотып җитәкләп алып китте. 10 адым атлагач, кирфекләреңне күтәр, гүзәлем, диде. Сания бер мәлгә югалып калды. Чынлап та жәннәт бакчасына эләктем мәллә? Чәчәкләрнең хуш исеннән сулышы ачылды. Төрле биеклектәге агачларда сыгылып утырган лимон, әфлисун, хөрмә һәм ул танып белми торган җиләк-җимешләрне күргәч, шаккатты. Исламбай һәр агачтан җимешләр өзеп кәрҗингә сала. Сания үзе дә сизмичә егетенең җиң очыннан тотып салмак кына атлый. Үз гомерендә беренче тапкыр ул бәхет канатында йөзә, аңа бик рәхәт. Аның өчен Исламбайдан да кадерле кеше юк. Әнә бит ничек татлы итеп гүзәлкәем дип кенә дәшә. Кәрҗин тулгач, Исламбай кулыннан бер ир кеше алды да, чәй өстәле әзер, яшь хуҗам, рәхим итегез, дип күздән югалды. Әйләнә тирәсе челтәрләп ясалган, өстәл тирәли утыргычлар тезелеп киткән урынга җиткәч, Исламбай кызны шунда алып керде. Җиз кымганнан су агызып, Саниянең кулларын юды. Аннары кымган кыз кулына күчте. Ул да егетенең кулына су салып торды. Сый, нигъмәт, җиләк-җимеш, ширбәтләр белән сыгылып торган өстәл янына утырдылар. Җаның ни тели, аша, гүзәлкәй, диде Исламбай. Кызның тартынып утырганын сиздеме, чәчәкле тәлинкәләрдәге татлы ризыкларны аның алдына этеп куйды. Борынгы әкиятләрдә генә сүрәтләнә торган кувшиннан җиләк-җимеш суы кәсәләренә чәй салды. Үзбәкләр белән татарларның яраткан эчемлекләре чәй, шулай бит. Сания аңа туры карап, татарларның нәрсә эчкәнен дә беләсең, дип көлемсерәп куйды. Исламбай аның шул сүзен генә көткәндәй ачылып китте. Татар халкының барлык гырыф-гадәтләренә туры китереп, никах укыту, әти-әниләрен кунакка чакырып, Кыргызстанда зур туй үткәрү буенча кырган планы белән таныштыра башлады. Исламбай булачак туйлары турында мауктыргыч итеп сөйләгәндә, Сания үзен кәләш итеп хис итте. Тик туй күлмәгенең ниндирәк фасонда икәнен генә күз алдына китерә алмады. Исламбай әйтерсеңлә күңелендәге уйларын да укыды. Үзбәкстан кәләшләре арасында син иң гүзәле булачаксың. Алтын көмеш җипләр белән чигелгән иң затлы, иң кыйммәтле күлмәк булачак минем кәләшемнең өстендә. Тик Сания күпме генә тырышып караса да, үзе киячәк туй күлмәген күз алдына китерә алмады. Бу хакта Исламбайга әйтеп аның кәефен бозасы килмәде. Егет аның йөзендәге үзгәрешне үзенчә кабул итте. Туган авылларына кайтып, әти-әнисеннән ризалык алып килергә тәкъдим итте. Сания башта хат язып рөхсәтләрен сорарга кирәклеген, аннары гына кайтып булачагын аңлатты. Исламбай ул сүзе белән дә ризалашты. Яшьлек дәрте ташып торган ике йөрәк бер-берсен кысташып тәмле итеп чәй эчтеләр. Исламбай Үзбәкстанда туй мәҗлесләренең ничек узганын сөйләде, гырыф-гадәтләре белән таныштырды. Сания аны онытылып тыңлады. Үзен Исламбайның хатыны итеп күз алдына китерде. Синең бер әйбергә дә мохтаҗлыгың булмас. Иң матур үз киемнәре синеке булыр. Мин сине яратып туй алмам. Безнең синең кебек төз гәүдәле, кара чәчле, кара күзле, берсеннән берсе матур улларыбыз, кызларыбыз булыр. Синең бар эшең мине ярату һәм балаларыбызны тәрбияләү генә булачак. Исламбайның бу сүзләре аның җаны тәне аша узып йөрәгенә кереп утырды. Аның чын-чынлап кияүгә чыгасы килә башлады. Ул кояшлы дала кызы, аның бәхете Исламбай. Аны ул гына бәхетле итә алачак. Үз-үзенә кат-кат шушы сүзләрне кабатлады. Тик бу хисне әти-әнисенә ничек аңлатасы? Алар кызларының йөрәк эшен аңлармы? Тизрәк тулай торакка кайтып, әти-әнисенә хат язып саласы килде. Саниянең язмышы әти-әнисе кулында. Исламбай кызның уйчанланып калган йөзен күреп янына килеп утырды. Мәхәббәттән тулышкан гашыйк карашы белән сөйгәненә карады. Сиңа монда ошадымы? Йөзеңдә әле генә кояш нуры уйный иде. Исламбайның йомшак тавышы, аны кайгыртып әйткән сүзе мәхәббәттән шашып карамаган кызның күңелен йомшартырга җитә калды.
ул егетенә күңел капкасын ачты да салды. Исламбай җаным, күңелемә син бик якын, тик безнең арада биек кыя тора. Әти-әниемнең фатихасы. Шит милләт кешесенә кияүгә чыкма дип васыять әйтеп калдырдылар дип, күз яшен күрсәтмәс өчен йөзен учы белән каплады. Егет кызны саклык белән генә кочагына алды. Зифа буйсынына кулын салды. 21 яшендә беренче тапкыр егет кочагының җылысын, иреннәренең кайнарлыгын тойганда, Саниянең тәне буйлап җиңелчә калтырау узды. Исламбайның кочагыннан чыкты, күзенә карады. Гәүдәсендә сүз белән әйтеп булмый торган җиңеллек тойды. Ошасы килде. Исламбайның мәхәббәт канатына кунган бәхетле кыз бала шушы очыштан җиргә төшмәскә иде дип теләде. Шәшәк аллеялары буйлап, кулларын кулга тотышып, бии-бии атладылар. Мәхәббәттән шашкан егет белән кыз бер-берсенең назларында коенды. Тулай торакка Сания очып керде, беркемне күрмәде. Исламбайга кияүгә чыгарга рөхсәт сорап, гаиләсенә хат язарга кирәк икәнен генә белде. Тиз-тиз дип ашыктырды яшьлек каны кайнап торган очыштагы күңел. Дәфтәр битенә йомры хәрефләр тезелде. Хатында үзенең кояшлы дала кызы икәненә бик нык басым ясады. Үз гомеремдә күп итеп кар яуганын, кышкы салкыннарны, көз көне сезнең якларда була торган әче җилләрне, пычрак көннәрне күргәнем юк. Баулыга кайтып, бәлки ияләнеп тә китә алмам. Минем язмышым монда, Исламбай янәшәсендә дигән җөмләләр тезде. Хатны конвертка салды. Баулы шәһәре, 1 май урамы, 3 йорт. Очыштагы күңел үзенең киләчәк тормышын хәл итәчәк хатын почта бүлеге каршындагы әрҗәгә салды. Күңелендә мәхәббәт ялкыны кайнаган кыз уңай хәбәр килүен көтте. Җырлый-җырлый кайтып килгәндә, тулай торак каршында Мөнирә каршы алды. Саниянең биленнән тотып әйләндерә башлады. Туйыгыз кайчан, дустым, әйт тизрәк, диде Сания мәхәббәттән шашкан дустына. 1 айдан дип билгеләнде. Алишер мине ярата. Беренче хатыны яше буенча үзеннән олырак икән, аннары белеме дә юк ди. Алишерның 3 улын тәрбияләп үстерү өчен укымышлы әни кирәк. Мөнирәнең бу сүзләрне үзен аклар өчен сөйләгәнен Сания бик яхшы аңлады. Үзбәк кешесенә икенче хатын булып чыкканыңа әти-әниең ризамы синең дип сорады. Мөнирә бүген Алишер белән әти-әнисе янына кайтуларын, аларның рөхсәтләрен алып килгәннәрен әйткәч, Сания бераз сүзсез торды. Күңеле белән үз әти-әнисен күз алдына китерде. Алар да аның бәхетенә каршы килмәсеннәр, фатихаларын бирсеннәр иде дип теләде. Дустының сүзсез калуын Мөнирә үзенчә кабул итте булса кирәк. Исламбайның мәхәббәтенә ышанмыйсыңмы әллә? Аңа әтисе узган ел ук өйләнергә кушкан, хәтта дустының кызында иярәшкән булган. Исламбай сөйгән кызым бар дип туйны кичектергән. Минем хатыным, балаларымның әнисе укымышлы кыз булырга тиеш дип әйткән ди. Мөнирәнең бу сүзе Саниянең хисләрен тагын да югары очышка күтәрде. Минем язмышны әти-әнидән килгән хат хәл итәчәк, диде. Ике дус бер-берсенең күңелен күтәрергә тырышты. Сания Алишерне әйбәт ир булачак дип Мөнирәне канатландырса, Мөнирәсе кызының бәхетенә аяк чала торган әти-әни булмас дип Санияне өметләндерде. Чыннан да дусты хаклы бит, дөрес әйтә. Янәшәмдә яраткан кешем була торып, яратмаган татар егете килгәнне көтеп утырыйммы? Сания башында капма каршы уйлар көрәште. Мәхәббәт һәм ата-ана фатихасы.